Тәнәвис абый Дәүләтбаев сүзләре. Син кояшым. Ки үземнеке Рима Зәйтүн. Нурларына кыйын бырган кояш, еррагансы күктә күренгәнем, мәңге сүрелмәслек мәхәббәтем, син кояшым күңел түрендәге, син шул миннән бер адымда гына, тау диңгезләр түгел арада, ятлар көтмигенә арага, сагышлардан мине аралам. Син шул миннән бер адымда гына, тау диңгезләр түгел арада, ятлар көтмигенә арага, сагышлардан мине аралам. Нәрсә таңгы бирми икән җанга, әллә инде сөю азабымы, гашыйк булып яшәвемдә җирдә, тояр өчен синең назларыңны, син шул миннән бер адымда гына, тау диңгезләр түгел арада, ятлар кертмигенә арага, сагышлардан мине аралам. Син шул миннән бер адымда гына, тау диңгезләр түгел арада, ятлар кертмигенә арага, сагышлардан мине аралам. Яшьлек хисләр белән янасың, әллә гашыйк инде үзеңдәме? Беләсең ич икән, син кояшым күңел түрендәге, син шул миннән бер адымда гына, тау диңгезләр түгел арада, ятлар кертмигенә арага, сагышлардан мине аралам. Син шул миннән бер адымда гына, тау диңгезләр түгел арада, ятлар кертмигенә арага, сагышлардан мине аралам. Ятлар кертмигенә арага, сагышлардан мине